Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Бүген Мингәр авылында яшәүче Зарипова Варакыя Габдулла кызының олы юбилее 75 яшь тулган көне. Кадерле әниебез, сине юбилең белән кайнар котлыйбыз. Син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Әни, сиңа язгы кояш нурыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп озак яшә. Без сине яратабыз. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың. Тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер ясын. Гел көләч һәм яшь бул хәзергәчә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп озак яшә. Иң изге теләкләр белән кызың Гөлгенә, киявең Радик, улың Илфир, киленең Илүсә, оныкларың Энҗе, Гүзәл, Илзия, Илсаф диелгән. Тағына әне уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне син безгә багышладың. Іздеп шатландың да син, іздеп сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, янасыңдыр инде, төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, көлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, көлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән саен безгә бәхет юрап аласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Іздеп шатландың да син, іздеп сагышландың, бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Аз инде
bir gene biröw gene Sin bilen ey bizning işin bir gene biröw gene Sin bilen ey bizning işin bir gene biröw gene Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләрем. Сезгә эшегездә зур уңышлар, гаилә бәхете, күңел тынычлыгы теләп, байлар сабасыннан Абубакирова Раилә Габделәхәт кызы хат яза. Язуымның сәбәбе бар. 11 февраль көнне безнең яраткан әтиебезгә, Гыймадиев Габделәхәт Габделбари улына 80 яшь тула. Безнең әти белән әни бик матур, кешеләргә үрнәк булырдай матур тормыш юлы үттеләр. Әти Саба урта мәктәбендә хезмәт дәресе укытты, үз эшен яратып, намус белән эшләде. Шуңа күрә балаларда, коллективта бик яратты, хөрмәт итте үзен. Кадерле әтиебез, ихлас күңелдән сине туган көне белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Синең кебек сабыр, михербанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең. Барыбыз да мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык, сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын, ихтирамын тоеп, әниебез белән хәерле тыныч тормышта гомер ит. Күпме генә бәхет теләсәк тә бик аз булыр кебек тоела. Нинди генә изгелекләр эшләмәдең кешеләргә гомер буена. Шуңа сине бар да яраталар, дус ишләрен йөри кергәләп, сәламәтлек, бәхет, шатлык белән яшигәле әти, бергәләп. Кичер әти, сиңа күбрәк ярдәм сорап киләбез. Каушабрак калсак кайчак, киртәләр тирәсендә, җитә бер җылы сүзең дә, җитә бер киңәшең дә. Сүзең түгел, шелтәре бер гомерлек шатлык бирсен, кайгы хәсрәтсез тормыш, бәхетле картлык бирсен. Көн дә бәйрәм булмаса да, көннәрең бәйрәм булсын. Теләгебездән дә уң син, үзебездән дә уң син. Сәламәтлек ташламасын синем, һәр бер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа картлыкта. Рәхмәт әти барсы өчен дә, без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта, тормыш ямле тик син барында. Сиңа һич тә җиңел булмагандыр үтүләре тормыш юлларын. Озын гомер, саулык, тыныч картлык тели сиңа кыз һәм улларың. Котлы булсын әти туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле, яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Гаилә нигезе нык син булганга гына. Рәхмәт синең төпле сүзеңә, безгә булган изгелегең, игътибарың савап булып кайтсын үзеңә. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, кунагы бул якты дөньяның. Озак яшә, утын сүндермичә, балаларың үскән ояның. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, оныкларың һәм кадерле әниебез. Әткәйле йорт, атлы йорт, төзек ипле маллы йорт. Әткәйле йорт, кунакчыл йорт, бишекле йорт, балалы йорт. Әткәйле йорт, җанлы йорт, учагында сүнмәс ут. Арбалы йорт, чалгылы йорт, бу йорттан һич китмәс кот.
Gırıp gadettin saklagan Nigizli yurt nurlu yurt Balalı yurt Kuraylı yurt Daryanımınla şarlı yurt Gırıp gadettin saklagan Nigizli yurt nurlu yurt Balalı yurt Kuraylı yurt Dalyanımınla şarlı yurt Sen karşı algan Tambanlı yurt tuğanşılı yurt Fatihasın birip kalan Bismillahlı aziz yurt Hırkığa däkin saklagan Nigizli yurt nurlu yurt Balalı yurt, kuraylı yurt Dalyanımınla şarlı yurt Gırıpğa däkin saklagan Nigizli yurt nurlu yurt Balalı yurt, kuraylı yurt Dalyanımınla şarlı yurt Balalı yurt, kuraylı yurt Dalyanımınla şarlı yurt Bismillahlı aziz yurt Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Өтернәс авылында яшәүче кадерле әниебез Мифтахова Василә Хәмид кызына 50 яшь. Әниебез 1967 елның 8 февралендә Алан Елга авылында әбиебез белән бабаебызның 5-нче сабуе булып дөньяга килә. Бик тырыш, сөйкемле, бөдрә чәчле кыз булып үсеп җитә. Измә урта мәктәбен уңышлы гына тәмамлап, ул елларда бик күпләрнең хыялында гына калган югары белем алуга ирешә. Казан дәүләт педагогик институтында татар теле һәм әдәбият укытучысы белгечлеген ала. Яшьлегенең иң матур студент елларында әтиебезне очрата, күңелләренә мәхәббәт орлыклары салына. Әтиебезне матур гына армия сафларына озатып, сагынып, көтеп ала. 1988 елда күпләрне сокландырырлык пар булып, әтиебез Рамил белән гаилә коралар һәм безгә 2 кызга гомер бирәләр. Әтиебез белән 28 ел бергә гомер итсәләр дә, алар бүгендә бер-берсенә мәхәббәт, ярату күзләре аша карыйлар. Бер-берсенә булган хөрмәт, бер сүздән аңлашулары безне һәрчак сокландыра. Һәр эшне киңәшләшеп, бергә башкаралар. Шин гаилә нинди булырга тиеш дисәләр, һич икеләнмичә, безнең әти белән әни кебек дияр идек. Без балаларын кичкенәдән хезмәт белән тәрбияләп, үз үрнәкләрендә икебезгә дә югары белем биреп, олы тормышка озаттылар. Бүгенге мул рәхәт, тигез тормышыбыз кешеләргә эшләгән яхшылыклары нәтиҗәсе, әби-бабаебызның хәйр фатихасы. Алар авылыбызның иң үрнәк гаиләләренең берсе. Әниебез 28 ел әби белән бабаебызны тәрбияләп, барлык туганнарны бергә җыйнап тотучы төп нигезнең җылы учагы.
Аларның бусагасыннан бер вакытта да кеше өзелми. Әниебез һәр вакыт ачык йөзе, тәмле ризыклары белән каршы ала, озатып кала. Җәйләрен, бакчасын гөлләргә күмә, җәннәт бакчасы ясый. Ул өебезнең якты кояшы, күңел гел аны янмая ашкына. Аның сабырлыгын, уңганлыгын үлчәрлек бизмән юктыр. Әниебез эшендә дә бик зур хөрмәткә лаек, зур уңышларга ирешкән. 30 ел хезмәт стажы булган, югары квалификацияле мөгаллимә. Измә урта мәктәбендә балаларга туган телгә мәхәббәт орлыкларын саклаучы тәҗрибәле педагог, бик күп укучыларның остазы. Аның укучылары район һәм республика олимпиадалары призерлары, күп бәйгеләрнең җиңүчеләре. Республикабызның фән һәм мәгариф министрының рәхмәт хатлары аның ирешкән уңышларының югары бәяләнүенең тагын бер күрсәткече. Кадерле газиз әниебез, сине чын йөрәгебездән олы юбилең белән тәбриклибез. Бүген безнең өчен дә зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын иретүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Без авырып ятканда күкрәгенә кысып, җан җимешем, балам дип, чын күңелдән борчылучы әниебез. Син булмасаң, без уясыз кош кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа, әниебез. Без сине бик яратабыз, горурланабыз, сокланабыз, хөрмәт итәбез, кадерлебез. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылыңның нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа, оныкларыңа яшәеш чыганагы булып, әтиебез белән тигезлектә яшәүгезне телибез. Хәлләрем ничек дип әни сорый, бер көн калмый хәлемне белмичә, шатлыгымны тоеп яши ул, кайгым булса, калмый сизмичә. Әнием бәгърем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием дип сорау биргән чакта шул сорауга җавап белүе. Әни өчен бала инде, көн-төн уйлый йөрәк парасын. Ниләр булды, кая югалдың дип, бирми торсаң бер көн хәбәрең. Исән генә булыгыз сез диеп, елап-елап укый дугасын, әниебездән изге дуга алам, чөнки беләм кабул буласын. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дим авыр чакларда, рәхмәт сиңа чиксез рәхмәтебез, әле син бар безне якларга. Куанычыбыз, шатлык таянычыбыз, сердәшебез син якын дус сыман. Яшәни, яшә җир йөзендә, якын кешебез булып кал һаман. Иң изге теләкләр белән әтиебез Рамил, кызларың Алисия, Рания, киявең Илнур, оныгың Язилә. Бу теләкләргә әбиебез, кодагыең да кушыла. Күзләре җитә, биек моң суланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрлек, әни синең җылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып.
Байлар сабасында яшәүче Фатхырахманова Гөлсәрия Хәлим кызына 70 яшь. Әниебезне юбилее белән котлыйбыз. Туган көнем белән әнием. Әниемнең туган көне бүген бәйрәмнәрнең иң олысы. Барыбыз да бергә җыелышкач бөркеп тора гаилә җылысы. Бүген синең 70 яшең әни, янәшәңдә гомер юлдашың. Нәк 50 ел элек багышладыгыз матур гаиләгезнең юл башын. Бер-берегезгә һәр чак терәк булып, тормыш юлын бергә үттегез. 5 балагыз, 7 онык белән шушы көнгә килеп җиттегез. Барыбызның үз тормышы хәзер. Тырыша-тырыша дөнья көтәбез. Яшәсәк тә Казан, Мәскәүләрдә сезне сагынып кайтып җитәбез. Син пешергән тәмле ризыкларның авызлардан китми тәмнәре. Әти-әни исән чакта бит ул туган йортның бөтен ямнәре. Син бәйләгән җылы киемнәр тәнебезгә сихәт бирәләр. Киңәшләрең безгә ярдәм итеп гомер буе озатып киләләр. Матур үстек, чөнки яшәдек без тыңлый-тыңлый гармон моңнарын. Әтиемнең матур шигырьләрен, йөрәгеннән чыккан җырларын. Сез сабада бик хөрмәтле кеше, хөрмәтлиләр сезне бик күпләр. Әти-әниләрнең барысы да булса иде сезнең кебекләр. Нык тәрбия бирдегез сез безгә, оныкларны көтеп аласыз. Алар киткәч өйләр бушап калды дип ямансулап озатып каласыз. Ир һәм хатын алар бер бөтен шул. Аерылмый хәтта теләкләр, әз булыр күк сезгә чын күңелдән алып килгән бүген бүләкләр. Сәламәтлек бүләк итик әле, ул һәр кемгә иң кирәге, авырмыйча озак яшәми, һәммә безнең булып терәге. Бүген сиңа ихлас күңелебездән бик зур итеп рәхмәт диябез. Кылган бөтен яхшылыгың өчен синең алда башны иябез. Изге теләкләр белән әтиебез, балаларың, кияү киленнәрең, оныкларың исеменнән кызың Миләүшә. Kebek yüreklerde kala yarası Tümler eydir, tümler sana birir Dağın tümü kaldı Kimler eydir, kimler sana birir Dağın tümü kaldı barası Suqmaq, nige başqa suqmaq yuq ikən Adaşdım deyib geri qaytır idim Yaşlığıma qaytır
gibi yüreklerde kalan ürkeniş ecillerden darı bulmaz indi Hıday yaşar üşür birsin güç ecillerden darı bulmaz indi Hıday yaşar üşür birsin güç Hıday yaşar üşür birsin Hürmetli televizor qarawçılar, şunun bilen Jırlı Bulak tapşırığını tamamlayız. Sizge kişilerinin yemlisin, yollarının köngüllüsün tileybiz. İsen-emin bulunuz.